Алдагы котлау сәламнәре Кабат Кадырова Гөлфия Минияухат кызы өчен яңгыраячак. Үзенең мәхәббәт шишмәсен һәм газиз әниләрен яраткан тормыш иптәше Рамил Рәшит улы Данияр кызы Ралина котлап, җылы теләкләр юллыйлар. Алтыным белән бер тормыш сукмагы буйлап атлап килүебезгә 13 ел тулачак. Күз алдына китерергә дә бу санны кыен. Әйтерсең әле кичә генә мин сиңа гашык булып, егет һәм кыз буларак йөрдек. Әмма күп күргән авыр мизгелләр һәм шатлыклы көннәр безнең уртак тормышыбыз багажы булып чын барлыкка кайтара. Гөлфия минем чын мәгънәсендә алтын кеше. Әллә салкын ноябрь аенда тугангамы, ул шундый җылы, акыллы, бик тырыш, сабыр һәм уңган булып чыккан. Гаиләдә үз урынын белеп, барлык вазифаларны да үтәп килә. Минем өчен яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, ике татлы балаларыбыз өчен газизә ни булып та тора. Ул Януск шәһәрендә яшәп, ул даруханәдә эшли. Аны эшендә дә яратып хөрмәт итәләр. Һәр вакыт эштән өйгә ашкынып кайтам, чөнки мине анда җылы күңелле, ягымлы йөзле, мәхәббәт тулы йөрәкле, яраткан хатыным һәм балаларым көтә. Гөлфиям аш-су ягына да бик уңган. Балаларыбызны да ул үз үрнәгендә тәрбияли. Мин моңа бик шатмын. Җан юлдашым, йөрәк дәвам. Мин сине бик яратам һәм аеруча хөрмәт итәм. Язмышыма сине язган өчен бик рәхмәтле булып яшим. Чөнки син яннарымда булмасаң, мин дә чын ир бәхете күрмәгән булыр идем. Теләгем бер генә. Күгәрченнәрдәй гөрләшеп, парлы килеш, парак кошлардай һәр вакыт бергә булып, бала-оныклар бәхетенә куанып кына картаерга насыйп булсын. Алмадай алсуланган йөзләреңнән үбәмен. Күзләреңдә элеккеге яшь кызны мин күрәмен. Мин һаман да гашыйк булып йөрим сиңа, кадерлем. Мәхәббәтем сүрелмәсен, бик яратам бәгырем. Балаларым бүләк иттең, әти исемен йөртәм. Зарыгып эштән кайтканны һәр вакыт бик мин көтәм. Алтын кулларың пешергән һәр ризыгың сөямин. Бераз гына күрми торсам, сагышлардан көямин. Җылы ләйсән яңгырдай карашың тынычлата. Һәр бер татлы сүзең синең яратканым юата. Йылмай да син, шатлан бүген, бәхетле син дөньяда. Гөл шатлыкларга күмелеп яшәше син алда да. Тагын бер кат сөям димен, сүзләремнән оялмам. Ышан җаным, синнән башка бер минутта тора алмам. Хөрмәтле Гөлфия Минияухатовна, туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем.
Тормыш булгач булгандыр инде төрле чаклардан. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Бүген сезнең юбилей көнендә Гөлфия Минявхатовна читтә кайнатагыз Рәшит Мөнирович, кайнанагыз Фируза Рашидовна, каененегез Ленар, килендәшегез Эльвира, балалары Илназ һәм Эмилия, әбиегез Расима Ислямовна да калмаганнар. Күңел түрләреннән чыккан җылы теләкләрне сезгә укып китәм. Кадерле, яраткан киленебез, без сине гомердә дә килен дип күргәнебез юк. Киресенчә, син үз кызыбыз, сеңлебез сыман безгә бик якын кеше. Улыбызны бәхетле итеп, безне барыбызны да хөрмәтләп, бик матур яшәп киләсең. Безне улылаганыгыз өчен Ходай да сезне улыласын. Алар мөмкинлек чыккан саен безгә ярдәм итеп китәләр. Әти-әнидән башка сүз дә әйтми ул. Ә инде улыбыз бәхетле булгач, безгә дә ул зур бәхет. Бүгенге көндә сезнең гаиләгезгә карап без сокланабыз. Балаларыгыз акыллы, тәртипле булып үсәләр. Арагызда булган мәхәббәтегез дә саф. Зинһар бу бәхетегезне югалтмагыз. Алда да сезнең хакта кайгыртмыйча, тик шатланып кына сөйлик. Без сине яратабыз һәм җир шарында булган иң изге теләкләрне генә сиңа җиткерәбез. Тормышта бик билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт сабада юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен, без килендәшләр арасында бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле, дип дәвам итә хатны килендәшегез Эльвира. Бик тату, Аллага шөкер, бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булса иде. Бала-аныкларыбыз мөнәсәбәте дә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан тора. Шуңа күрә аларның туганлык җебен өзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-берегезгә карыйк. Кадерле кешебез, котлыбыз юбилеең белән. Сиңа киләчәктә югары үрләр яуларга телибез. Улыбыз белән бер-берегезгә терәк, таяныч булып кына торыгыз. Без сине бик яратабыз. Иртә белән уянганда кояш елмаеп карый. Әллә инде бәйрәмеңне үзенеке дип саный. Бар галәм дә сине сөя, башкача ул була алмый. Синдәй матур кешеләр дөньяга күп туа алмый. Бәхетләрең синең тулып, ташып чыксын кәсәдән. Тәмен тоеп, ямен тоеп, яшә син бар нәрсәдән. Кадерле Гөлфия Минявхатовна, якыннарыгызның теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җырны юллыйбыз. Күзләреңнән нурлар ташый, хыял уйларың акрынлап чын була башлый. Шатлык җанда, якыннарың янда, һәр ел шулай кабатлана. Күңел кирлегеңне, япь-яшь күңелеңне, ясын иде шулай сакларга. Бүген синең туган
sirrin jon söygene Bugün senin doğan günün Doğan neler dilerge Bugün senin günün Bäxet izlep yaratıp Nazla basın tanık bolqı jonim Ütken Bugüngisi gün kadirli Жылы hisler Gül artırıp dursun kadirine Sindey kişi sirek Sindeyler bir kirek Ümitlerin gül sönmesin Unuş yersin yakın Yürek dolu yalkın Kaygılarını görmesin Bugün Senin tuğan günün Bäxet sağlık dilegim Yaş bulsun yüreğim Yanında bulsun dimin Aşar köngül sirrin jon söygene Bugün Senin tuğan günün Doğan neler dilerge Bugün senin günün Bäxet izlep yaratıp Nazla basın tanık bolqı jonim Bugün senin tuğan günün Bäxet sağlık dilegim Yaş bulsun yüreğim Yanında bulsun dimin Aşar köngül sirrin